Бисмиллаһир рахманир рахим. Сәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, мөхтәрәм мөселманнар. Әлбәттә инде ошбу көннәрдә Аллаһу субхана тәгалә үзенең көчен, кодрәтен күрсәтте һәм инде безләрне өйләребезгә урнаштырды. Әлбәттә инде без җәмәгать намазларына мәчеткә килүдән туктадык, җомга намазларына килмибез. Мәчетләрдә барган Ислам дәресләрен туктаттык. Әмма инде без намаз укуларыбызны туктатмадык. Без аларны өйләребездә укыйбыз. Һәм инде, әлбәттә, газиз кардәшләрем, бу көннәрдә безнең вакытларыбыз да күп, шуңа күрә дә инде өйләребездә динне өйрәнергә мөмкинлекләр ачылды. Һәм инде шуннан чыгып башка юлларын да эзләп табабыз. Һәм инде Чаллы мөхтәсибәте шуңа күрә сезләргә тәкъдим итә, бу көннәрдә онлайн режимда ислам дәресләрен өйрәнергә. Безнең шәһәребезнең имамнары һәрбер көнне аерым тема буенча үзләренең дәресләрен үткәрәчәкләр. Бу Инстаграм каналында булачак. Кичке сәгать җидедә сезләрне ошбу каналларны карарга чакырабыз, дәресне, дәресләрне алырга һәм динне өйрәнергә чакырабыз. Һәм инде бу дәресләр һәрберебез өчен дә, әлбәттә, Файдалы булачак, инша Аллаһ. Һәм инде сезләргә исәнлек, иминлек телим, чирләмәгез. Һәм инде, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләдән дога кылып сорыйк.